Бисмиллаһир рахманир рахим. Рәхмәте вә мәрхәмәте безләргә чиксез дәрәҗәдә киң булган Аллаһ исеме белән башлыйм. Раббым хикмәт белән ач күңелемне, халкым аңласын сүземне. Мәчет ул сәнгать чишмәсе. Мәдәниятнең чыганагы булган мәчет шул ук вакытта мәдәниятнең иң бөек җимеше дә. Һәр мәдәният үзенең үсеш барышында камиллегенең бер символы буларак сәнгатьне өйрәткән. Ислам мәдәниятенең үрнәкләре арасында мәчетнең үзенчәлекле урыны бар. Архитектура, бизәлеш сәнгате эчендә формалашкан мәчет шул ук заманда инанганнарның эстетик зәвыгы да аларны камилләштергән. Мәчет заманның һәм үзе төзелгән җир төбәкнең үзенчәлекләрен сәнгать теле белән сынландырып, икенче яктан илаһи чишмәдән тукланган бер эстетик әсәр буларак буыннан буынга күчә килә һәм әнә шулай мәңгеләшә.